TV. Bir atna uzып та китте. Эфирда кабат мин Диана Тажетдинова. Димәк, яшьлек тавышын башлыйбыз. Форсаттан файдаланып, сезне озын яллар белән дә котлап үтим әле. Ноябрь бәйрәмнәре белән кечкенә каникулларга планнар төзеп куйгансыздыр инде. Ә җырчыларыбыз ялларын ничек уздырыр икән, хәзер белербез. Киттек. Сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Тәрәзәмә ашкыныпла язгы җил очып керде. Чәчәкләр хуш исе белән синнән сәлам китерде. Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә типсеннәр. Гадәттәгечә сезгә тапшырубызның премьерасын җиткерергә ашыгам. Яңа җырны тыңлыйбыз һәм тавышлар юлларга онытмыйбыз. Күп серләр җыелгандыр, ни күптең сүндә, тәрәзәңдә янмады өзелеп көтсәм дә, әллә ятларга тиряр булдың шушы караңгы мизгелләрдә. Болыт каплаган якты айна, салкын җилләр бәгырьгә үтә. Тәрәзәңдә ут янмаса да, шашкын күңел барыбер көтә. Кызлар, ялларыгыз күңеле узуын телисезме? Матурлык салонына барыгыз. Образыгызны үзгәртегез, кайфыгыз күтәрелер, көнегез дә матур үтәр. Киләсе резидентыбыз Аделя да минем белән килешер. Шатлыгым минем клибын бергәләп карыйбыз. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар.
Эх, нәнәйем жырына төшерелгән күңелле клибы белән Айгөл Миндиярованы карап узыйк. Аның өчен таушылар да юлларга онытмагыз. Айгөлнең коды экраннарда, ә телефон яныгызда гына. Яшын бірде санап тұрмый, шындай шаян нәнәйім. Жетізілікте ана тин юк ул икенче әнкәйім. Эх, нәнәйім, бигрәк яратам сине. Мәңгі шулай яшәле, сөйіп биргәләп мине. Эх, нәнәйім, бигрәк яратам сине. Мәңгі шулай яшәле, сөйіп биргәләп мине. Акыллы улган булырга, ничек дөнья көтәргә. Һәр мизгелне бәхет итеп өйрәттең син яшәргә. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Әйткән сүзең, дугаларың үзең кебек акыллы. Син нәнәйем, кояшка тиң йөзең якты ягымлы. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Сабый баласыман сизәм үземне синең янында. Бишек җырың, дугаларың биргәлә минем җанда. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Эх, нәнәйем, бигрәк яратам сине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Мәңге шулай яшәле, сөйеп биргәләп мине. Туган көне белән нәнәй. Альбина Кармышеваның ноябрь айы бик тыгыз. Башта Саранскта, аннан соң Казаныбызда концертлар куя. Ә бүген аның гомумән туган көне икән. Альбина, туган көнең белән иҗади уңышлар, бәхет телибез. Килдем әле сезнең янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тыйып шатлык мизгелләрен,
жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Суғышылар болмасын жерде, балалар шат болсынар. Дос туған якындар бізіні сүйіндіріп тұрсынар. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлығыз. Құяшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Бик қадірлі болып қына, матур тұрмышта яшик. Бірге болып, бірден болып, жерге шатылық үләшик. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлығыз. Құяшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Жырлап тұрсын көңілібіз. Ибсур Мустафин яларда дус туганнары белән күңел ачарга ярата. Гадәттә табигать кочагына чыгабыз, туп тибеп җырлашып утырабыз дип сөйләде җырчы егет. Мизгелләр җыры белән Ибсур Мустафин. Гомерләре керен усыныга, исмиләр җилләрдә карышыга. Сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Җитешеп калырга татырга, сөюнең шатлыгын рәхәте. Кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз.
süyünün iň tatly şagybız. Äzgene aşykmydyryz bik ýyrak barasy ýolumyz. Mizgeller tuqtagy süyünün iň tatly şagybız. Äzgene aşykmydyryz bik ýyrak barasy ýolumyz. Кайда син җырына төшерелгән клибы белән хит парадыбызда катнашучы Илнар Гыйльманшин еллар вакытында гастрольләр белән йөри. Мин кеше ял иткәндә гел эшлим, бар артистлар кебек дип елмайды Илнар. Ярар Илнар, куанычын күр. Jäýge günler, bulunda güller, kayda kaldılar, soň ul şakalar. Däwgi saf hisler, tılsımly kişiler, kayda bizning ýalkyn uşakalar. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kayda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kayda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Eýlendi jyrga, kaýşan birge durmuş gururybız. Iske düşürüp ötken şaklaryny, birge bik bäxtli bolarybız. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kaýda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kaýda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Sinde uylaysın, sinde kütäsin, şolay gömürlerini ötäsin. Tizrek görüşik, barsın anlaşık, buşka yaşlığı biz ötemesin. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kaýda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Min türlü soraw, min türlü ýuraw, mähabbetim kaýda sin, kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min. Kaýşan görüşäbis, kaýşan uçraşabys. Ümitlenip seni kütem min.
Дуслар, ялларыгыз кайда? Ничек кенә узмасын, күңелле булсын дип телим. Аны тагын да күңелрәк итәсегез килсә, гармунчы табыгыз һәм аңа Камалия кебек уйна дустым гармуныңны дип җырлагыз. Ә әлегә клипны карабызык. Дуслар, ошаткан клипларыгыз, матур җырлар өчен 1320 номерына тавышлар юллагыз. Шулай ук TMTV каналының рәсми сайтында да тавышлар калдырып була. Ә хәзер киләсе резидентыбызга күчәбез. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә 3нче баскычка менгән резидентыбызны каршы алабыз.
Qaydan əli şügər su dəmləgən bir quluna min bədirən ayrılmazqa məngigə bir quluna min bədirən ayrılmazqa məngigə Tayanlarımın uymadalar Beznen şükür bu yanında Yatsam dursam girsem çıksam Sinigine uylarımda Şükür dağ üstüne mingeç Suğa gitken yol bular Sağlanırsın izine düşer Lakin indi son bular Sağlanırsın izine düşer Lakin indi son bular Lakin indi son bular Минем бар ялларым да туганнарым, гаиләм белән бергә күңеле уза дип җиткерде Марат Ахмадиев. Марат ноябрь ялларын да шулай ук уздырырга планлаштырган. Планнарың чынга ашсын, ә без әлеге синең авылым клибын карыйбыз. Көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Avıltayım, balaşak üsken yağım Sağınıklar isime düşürem Jegim ahtır künlerde Ayı zenger köklerde Işıp kaytam tuğan üsken jirge Uramlardan uynat yürügen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paydası idi Uramlardan uynat yürügen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paydası idi
Авылым, авылыкайым, таныш һәрбер сукмагым, ялан тәпие кергән якларым. Урамнарны бер итеп, яшьтәшләрне үз итеп, уйнап үстек синең кочагында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Авылыкайым, газиз туган йорткайым, бишек җырын җырлады әнкәйем. Бергә типсен йөрәкләр, бергә узсын гомерләр, матур тормыш бәхет шатлыгында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Шагыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Марсилия ял итәргә ярата. Ә кем яратмый инде аны? Җырчы буш вакытлары аз булу сәбәпле бик ял итеп тә өлгерми икән. Шуңа кечкенә ялларны да зарыгып көтә. Экраннарда мода клипы белән Марсилия. Беренче урынга лаеклы җырчыбызны карыйбыз. Изге. Яңа чыккан моделләр ничек шәп. Мода, булмый модасыз яшәп. Яңа чыккан моделләр ничек шәп. Ай-ай, кием заманча, гламур журналда
киенеbilirim Sihri rahatlık bire Күзләргә Bütün dünyalar yemlenip gider Şadlık nur isti hatta Күзләргә Мода, мода, мода Булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр Ничек шәп Мода, мода, мода Булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр Ничек шәп Мода, мода, мода Менә шулайрак сезнең ялларыгыз күңелле булсын, дуслар. Дус туганнарыгыз белән күрешеп, вакытыгызны күңелле уздырыгыз дигән теләктә мин Диана Таҗетдинова сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.